Bir tilde 10 хикмәт булыр ди безнең халык. Мордовия Республикасында катнаш гаиләдә дөньяга килгән җырчы кыз Тутарка, Тударак җырлары белән 18 яшендә Казанга килеп, тамашачы күңелен яулый. Танылган мөгаллиме Миңгол Галиев аңа кызым, бер ук кулыңнан гитараңны ташлама дип киңәш бирә. Ул киңәш белән ул кулына гитарасын тотып, бүгенге көнгә кадәр һәр вакыт алга атлый. Һәм әлеге гитаралы Тударак шәп кунак бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә дә кунакта. Серләрен ачар микән? Хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта танылган автор башкаручы, җырчы, алып баручы Альбина Кармышева. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Исәнмесез, Ильяс. Сез инде Альбина Саранск шәһәрендә туып үскән, татарча җырлый башлаган кыз. Үзегез әле катнаш гаиләдән. Чынлап та менә татарча җырлый башлавыгыз катнаш гаиләдә. Ул гаҗәп хәл. Балачагыз турында сөйләп китегез әле. Ничегрәк узды ул сезнең? Ниндирәк бала идегез сез? Сез беләсезме, Ильяс, мин бит үзем катнаш гаиләдән, дөрес әйттегез. Минем әни рус-украин милләтеннән, әтием татар. Шулаймы? Шуңа карамастан, Аллага шөкер, татарча җырлыйм, татарча сөйләшәм. Тырышам. Безнеңчә, мин бит инде Мордовиядан, бездә анда инде мишәрләр, күбесе мишәрләр. Инде 18 яшыма кадәр мин яшәдем, укыдым, иҗат иттем инде үземчә Саранский шәһәрендә. Мин инде мәдәният һәм сәнгать училищесын тәмамладым. Һәм инде 18 яшымда мин Казанга килгәчтен мин Казанны яраттым. Без ансамбль белән монда килдек, НКЦда җырладык. Һәм инде миңа конгресс, безнең инде бөтен дөнья татар конгрессы, миңа направление бирде. Һәм инде мин әйтәм, или университет культуры, или безнең педагогический университет. Но инде Миңгол абый белән танышкачтын, Миңгол Галиевны беләсез, Татарстанның халык артисты. Аның белән танышкачтын, мәйтәм, мин Миңгол абый сездә генә булам. Но бер кызык әйбер сөйлим, университет культурага баргач, анда бит инде Татарстанның халык артисты Венера Паганеева безнең өчен җыйгачтын прослушивание ясады. Мин күбәләкне җырлагач, миңа ул әйтә: я так и не поняла, на каком языке вы сейчас спели. И мин Ильяс аңладым. Мин бит бөтенләй татар телен белмим. И Миңгол абый мине гел әрлейди. Бу авазларны дөрес әйтмисең, дөрес әйт, җыны дөрес әйт. Менә инде Миңгол абый ул минем икенче әтием. Чөнки минем Татарстанда, Казанда бер туганым да юк. Мин үзем күчендем, 18 яшымда бик авыр булды. Общежитиедә яши башладык. Акча да юк иде инде. 19 яшымнан мин инде эшли башладым, уже 2 музыкаль мәктәптә эшли башладым, частный мәктәптә. Мен, кстати, безнең беренче президентның Минтимер Шарипович Шаймиевның внучкасын укыттым гитарага. Ләйләне, әйе. Ул менә без аны белән таныш, аны белән заниматься иттем. Гитара тотып җырлаганда сез шундый иркен, йөзеп китәсез инде. Гаиләдә балачакта тыңлый торган бала идегезме әти-әнигезне? Ой, юк. Юк. Мин футболда уйный идем, ничә тапкыр кулымны сындырдым. Мин менә шундый инде Шуңа карамастан, наверное, мин Казанга да теге курыкмыйча күченгәнмендер. Батырларча, батырларча, әйе. Ул инде миндә хәзер кияүгә чыккачтын, балалар тапкачтын, женственность русча әйткәндә чыга башлады. Элек инде эшне башкаргач, үзең бөтен җирдә җитешергә кирәк бит инде, акча да эшләргә кирәк. Әле бит инде минем әти белән әни бик бай кеше түгел, шуңа карамастан мин әле әниләргә дә ярдәм итәргә тырыштым. Аларга акча җибәреп, алар инде хәзер икесе дә пенсиядә. Мин инде тырыштым бик күп эшләргә. Инде кем күп эшли, ул инде батыр кеше, көчле кеше дип уйлыйм мин. Сезнең Альбина үзегезнең җырчы буласыгыз килдеме? Әллә кемдер менә рухландырдымы инде сезне җырчы булырга? Минем әни бит инде урыс милләтеннән, ниме? Но аның яраткан җыры беренче мәхәббәт. Минем әти бик шәп тальянда уйный. Яни инде мине бу артистка. 6 яшымнан бирле мин пародировать итә башладым. 8 яшымда, 9 яшымда подъездларда концертлар куя башладым. Теге халыклар җыеп, теге искусственный билетлар сатып, үзегез беләсез инде ничек балачак бит инде. И әни мине артист булып күрде. Көч биреп торды. Ул минем киләчәгемне именно Татарстанда күрде. Ул әйтә, сиңа обязательно татарча өйрән, обязательно матур иттереп сөйлә, обязательно татар халык җырларын дөрес иттереп җырла. Иң зур критик минем әни. Иң зур тәнкыйтьчегез дә әле. Әйе.
Менә сез бүген ялгыз килмәдегез, тамашачылар да күреп торадыр. Сезнең инде тугры дустыгыз, гитарагыз, янәшәгездә. Подружкам. Шулаймы инде, дус кызыгызга әйләнде. Ашымда йоклыйм да шуның белән. Ашыйсыз да йоклыйсыз дамы? Шуны ахырын гына кулга аласыз икән инде. Сезнең гитаралар берничә дип тә беләм әле мин. Минем 4 гитара. 4 гитара. Даже 5. Әйдәгез бер куплет минем әниемнең яраткан җырын, Сара Садыкова музыкасы, Әхмәт Рәшит сүзләре, беренче мәхәббәт. Хәтердә ул тыныч айлы кичләр. Хәтердә бырмалы суюлар. Anatalamay verinşe saf mehabbet. Anatalamay ağıdın sılığa. Anatalamay verinşe saf mehabbet. Anatalamay ağıdın sılığa. Шундый матур булды, рәхмәт сезгә. Чынлап та бу гашыйк итәрлек җыр шул. Гашыйк булырлык җыр. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләрдә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белдертим, сулышыма синең кирәкне. Ишетәсеңме, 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 син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, син эндәшәм. Ычкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Сез үзегез язган җырлар, Альбина ханым, алар автобиографикмы, әллә уйлап чыгарылып языламы алар? Алар күбесенчә автобиографик. Мәсәлән, мин бер кайчанда алмыйм готовый текст. Бер кайчанда. Только әйтәм конкретно, миңа менә шундый сүзләр булсын, татарча матуриттер булсын. Әле мин аның татарчасын да, сезнең монда рифмы җитми. Чөнки мин үзем дә яза беләм. Сезнең монда ритм җитми, рифмы җитми. Аларын барысын да үзгәртергә дә магу әле. Вот, шуңа карамастан мин бик щепетильный сайлыйм репертуарны. Күп кенә актерлар һәм җырчылар әйтә, нәрсә турында җырлыйсың, шул синең тормышыңга да ашып куя. Менә шул җырдагы фикерләрнең материальләшүенә ышанасызмы, Альбина ханым? Ышанам. Ильяс, беләсезме? Минем бит инде тутарка җырын ишеткәнсездер да. Мин менә шундый авыр состояниедә булдым аны язганда. Чөнки мин романслар, мин гылабы сиңа татар халык җырларын гитарага җырларга кирәк, сиңа романслар җырларга кирәк. Менә ничектер китмидер алар. Менә шундый авыр состояниедә булдым, мин аны төнлә яздым. Минем нинди максатым булды? Мәйтәм, ул тутарка җырын кеше тыңлагачтан, бәлки минем романсларымны, социаль проектларны, минем сугыш турында җырларымны бәлки яратырлар. Чөнки мин инде җырлый идем Салих Сайдашевның да арияларын, Сара Садыкованың романсларын, Рустем Яхинның романсларын. Но менә ничектер кеше, менә тыңламайды дип әйтим инде. Кабул итеп бетерә алмыйды сезнең авыздан. Именно благодаря тутарке, русча әйткәндә, минем җырларымны тыңлый башладылар. Минем белән кызыксына башладылар. Ул бит инде крик души дип әйтсәм ярый. Крик души. Чөнки, менә ой, син бит бөтенләй татарга ашамагансың. Синең әле акцентың да бар. Тегеләй дә әйтәләр. Син, наверное, керәшен, әле фамилияң да әллә нәрсә түгел. Кармышева. Но бездә анда Мордовиядә Кармышевлар, Альмяшевлар бик күп. Мәйтәм, ничкинде мин горурланып, мин татар. Ул бит инде общежитиедә яшәгәндә таныша башладык. Мин Рөстәм, мин Мөслимнән, мин татар, мин Гөлнур, мин Чистайдан, мин Мишәр. Минем горурланып, я татарка дип әйтәсем килде дә, я тутарка килеп чыкты. Шуннан соң мәйтәм, әнигә кирәк берәр җыр язырга. Менә автобиографический, менә син сорадың бит инде.
Сезнең автобиографикмы, әллә готовый әзер текстлар әләсезме? Анда бит инде жили все мы в общежитии, собирались в фойе, стали спорить, кто татарин, кто мишарин, кто еврей. Ә мин бит инде минем еврей да каны бар, польский кан да бар, черкеслар да бар, нәрсә генә юк. Чөнки минем әни Ростов өлкәсендә туган. И шуңа карамастан әйтәм, нигә соң мин татар дип мин горурланып, и анда ахырда бит как раз бер куплет истәдем мин. Ничек булса да сөйләшик. Мәсәлән, мин Волгоградка бер җиргә барам, анда бит сөйләшәләр. Шулай ук татарлар. Яртысы русча, яртысы татарча. Мин ул җырга 1 сум да акча түләмәдем. Bir tiyin de gitmedi. Bir tiyin de gitmedi. Hem bütün il tınlıyor, bütün dünya tınlıyor. Çünkü o vakitte WhatsApp'lar, Messenger'ı andamında jirdi ol, и менә шулай популяр булды. Кешегә кызык булды. Кимсең ул тутаркы? Әйдә җыеп карыйк әле. Ул берничә миллион карау җыйды. Шушының кадәр дәрәҗәгә ирешкән кешегә әлбәттә үҗәт сыйфатыннан башка сыйфатны мин таба алмыйм. Сез үҗәт кеше Альбина. Сез беләсезме, мин алай дип әйтмәс идем. Мин бик йомшак кеше. Мин теге менә минемчә булсын, тегеләй булсын, юк. Мин көтә беләм, мин беләм үзем һәрбер кешенең үзенең вакыты бар, һәрбер җырның шулай ук. И шуңа күрә әйтмәс идем алай. Юк. Менә әгәр дә ул үҗәтлелек кешедә бар икән, ул аңа кайда ярдәм итә, кайда комачаулый, ничек уйлыйсыз? Сез беләсезме, менә бар инде менә напролом баралар, име? Вот аларның бер цель. Минеке алай түгел, чөнки минем гаилә бар. Минем 2 балам бар, иптәшем бар. Мин фанатик түгел. Русча әйткәндә все в удовольствие. Но барыбер паузалар ясамыйм мин. Озак паузалар ясамыйм. Әгәр дә мәсәлән мин сизәм җыр кирәк. Мин җырны язам. Иҗат итәм. Но менә айлап гастрольләргә китеп алай мин булдыра алмыйм. Юк. И мәсәлән иптәшемә мин ардан сорыйм, мин менә шунда барсам ярый микән? Мин беләм, мәсәлән, минем коллегалар арасында да менә мин әйттем, мин барам, даже хатын-кызлар да шулай. Шуңа күрә мин андый түгел. Мин барыбер минем гаилә беренче урында. Уже иҗат, башка проектлар, мәҗлесләр ансы уже икенче планда. Икенче планга кала. Әйе. Менә иҗат кешеләр, алар бит инде аларның әгәр дә ул менә уйлаган, мин менә быел җырчы булырга тиеш. Ул менә көне-төне аны шөгыльләнә, көне-төне ул була җырчы. Автор башкаручы кешегә инде илһам дигәне дә көтелмәгән вакытта гына килеп төшәдер. Кайчан җырлар языла башлый сезнең уегызда, күңелегездә? Беләсезме, Ильяс, авыр чакта дип әйтсәм яра. Авыр чакта? Авыр чакта. Менә позитив чакта әйдә җыр языйм дип булганы юк. Авыр чакта. Ниндирәк вакыт ул? Нәрсә эшләп утырганда килеп төшә бу җыр? Юк, алай түгел. Ул беләсезме, сез бит инде иҗат кешеләрне беләсез. Йомшак кешеләр, Биразны сәердә диләр алар үзләрен белми. Сәердә инде, ансы миндә инде бар ул. Мәсәлән, берәр хәйрия концертыннан соң кайткачтын, мин 2-3 көн просто менә җырларга магу. Бер нәрсә эшли алмыйм. Ни өйдә җыштыра алмыйм, ни савыт-саба юа алмыйм. Балалар үзләре чаба шунда. Ничектер менә мин шундый нечкә күңелле. Менә шундый чакта мин яза алам. Үземнең дә инде проблемалар бар. Мин тырышам кешегә сөйләмәскә. Мин тырышам идән чыгармаска. Үзем ничектер кичерәм, иптәшемә сөйләргә, иптәш кызларыма, әниемә, иң беренче инде әни. Но беләсезме, мин аңлыйм, что менә даже минем ниндидер зур проблема бар. Ул җырларымда ярдәм була. Менә ул җырларымда ярдәм була. Ул бизнес түгел минем өчен. Мин бер җырымны да бизнес менә шушы җыр минем менә китәр. Мин аны үзем дә беләм, ул китәрме, юкмы. Менә җыр язганда әйтеп киттегез, хәйриядән, хәйрия эшләреннән кайткач. Чынлап та сез бит бик зур хәйрияче дә әле, күпләр белмидер. Әлбәттә сез яшереп эшлисез, ләкин бу безгә генә Юк, аны беләләр инде. Мин беләсезме, мин бер хәйрия концертыннан да башымны тартканым юк. Балалар белән. Балалар белән ниндә ДРКБда онкологический отделениедә, анда отделение онкогематологии, безнең хосписта да концертлар куйганыбыз бар, мини концертлар, квартирниклар. Мәсәлән, өйгә чакырсалар, өйгә дә барам мин, өйдә җырлый аласызмы, без сезнең иҗатыгызны яратабыз. Мин инде вакытым булса, мин гел барам. Моңа ниндидер бер язмыш очрагы сәбәп була кешеләргә гадәттә. Ярдәмгә, хәйриягә килергә. Сезнең дә ниндидер бер кискен үзгәреш булдымы язмышыгызда? Беләсезме, юк. Ничектер баламны, икенче баламны тапкачтым, улымны тапкачтым. Мин менә шундый максат үземә куйдым, мин тиеш кешеләргә ярдәм итәргә. Как смогу.
Бу бала тапканнан соң менә шундый ой килде дә төште. Әйе. Ул модада түгел, просто минем ярдәм итәсе килә башлады. Һәм шуннан инде шушы эш изге эш башланып китте. Әйе. Әфәрин сезгә, әфәрин. Рәхмәт. Без инде әйдәгез, шәйләр ишеп, рекламада карабызык, әңгәмәбезнең икенче өлеше рекламадан соң булыр. Шәйләр ишәбез. Шәйләр ишеп алдык, без инде әңгәмәбезнең икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген танылган автор башкаручы, җырчы, алып баручы Альбина Кармышева. Хәерле көн, Ильяс. Кешенең психологик шикләре бар. Фәндә инде бу билгеле төшенчә психологик шикләр. Менә кемгәдер аларны бузулары ошый, кемгәдер юк. Сезнең психологик шикләрегезне бузалармы? Ул сезгә шикләрне бузу ошыймы, Альбина? Сез беләсезме, әйе бузалар. Кай чакта менә русча әйткәндә навязывают свое. Тогалар үзләренең фикерләре. Әйе. Мәсәлән, син дөрес яшәмисең, син дөрес эшләмисең. Соңгы арада менә әйтәсем килә, мин даже китаплар укымый башладым. Минем яраткан психолог Сатья Дас. Менә мин аны гына тыңлыйм. Элек менә бик күп эшләгәчтен мин инде 18 яшымда килгән бала, 24 яшымда мин үзем квартира алдым. Бер тиен миңа ни әти бирмәде, ни әни бирмәде, үзем. Шуңа күрә миңа әйтәләр кайчакта, менә дөрес эшләмисең, әйдә менә шуның белән шөгыльлән, теге белән моны сат, тегене сат, юк мәйтәм. Это не моё, минеке ул иҗат. Ансы да свободный вакытта. Балалар беренче урында, иптәшем, гаиләм, соңыннан инде вакытым кала минем блог, йога, шул, менә шундый. Сезнең иң зур куркуыгыз исемә төште. Ул якыннарыгызны югалтудан курку. Әйе. Әле самолетта сез үзегез үк күзгә күз әлеге курку белән очраша язгансыз дип беләм. Әйе. Гаҗәп, әлбәттә, куркыныч хәл, бик Мин әле көтелмәгән анда хәл. бер үзем генә булмадым, мин анда кызым белән булдым. Шуңа күрә миңа бик авыр булды. Әгәр дә үзем генә булган булсам әле, кызым да җылады инде, үзем дә җыладым. Без инде теге Казанга приземляться иткәндә не смогли приземлиться и безне Самарага алмыйлар, Уфага алмыйлар, Екатеринбургка иштек. Анда инде гостиницада бер төн кундык та, сәгать 7дә самолетка утырдык та, сәгать 2гә кадәр утырдык без шунда. Китә алмыйча самолет эчендә. Душны, хәл юк. Әллә поезд белән җибәрмәкче булалар. Неисправный самолет. И менә мин беренче тапкыр, менә 60 яшьлек мужик утырган җылый. Ул әйтә, сез беләсезме, мин 30 ел буена очкан кеше, мин беренче тапкыр мондай бер күрәм. Без менә очабыз да ничектер Оска таба китәбез. Шундый курктым, бер теге белмәгән дугаларым калмады. Бик борчылдым. Үзем өчен түгел, балам өчен борчылдым. Куркуны ничек җиңәсез тормышта? Мин вообще паникер. Минем бер нәрсә булса, мин паникага биреләм. Шулаймы? Юк, мин спокойный кеше түгел. Минем белән авыр. Ничек тынычлыкны табарга соң дөньяда? Тынычлыкны белмим. Медитациялар кирәк, йогалар наверное кирәк. Әйе. Но миңа авыр, әйе. Мин әле дә бит сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синең белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин, тынгы таба алмам җаныма. Мин әле дә бит сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның
Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Әле музыкадан тыш, сезнең тагын бер бик кызыклы шөгылегез бар икән. Бу видео котлаулар яздыру. Сезнең инде әйтергә була профессиональ видео котлаулар яздыру белгече дип тә, чөнки Нью-Йорктан кадәр үк сезгә заказлар килә икән. Яздыру тәкъдимнәре. Һәм сез аларны җибәрәсез. Нидән гыйбарәт соң ул видео котлаулар яздыру белгече һөнәре? Шуннан башлыйк әле. Сез беләсезме, мин бит аны менә караганым бар, күргәнем бар, мин теге бер нәрсә әйтәсем килми, теге критик түгел. Кайсы бер кеше менә мин бүген Нәҗия ханымны котлыйм чын күңелдән, исәнлек, саулык, тазалык, байлык. 15 секунд, все. Мин мәсәлән яздырганда 4 вариант яздырам һәм шуны үзем монтаж ясыйм. Алардан фотолар сырыйм һәм үзем җырлаганда ак фонда артта аларның фотолары бара. Ул бит обычный видео поздравление түгел, ул с творческим подходом. Монтаж ясыйм, берничә җыр түгел, алар бер җыр сырлый. Мәсәлән, җырлагыз, ишетәсеңме җырын. Мин инде анда тударак-сюдаракны да кертәм, үземнең тагын теләкләрем сезгә тагын берничә җыр кертәм дә, шуннан попури ясыйм да һәм фотолар ясыйм. И сүзләрдә әйтәм. Мин үзем уйламадым, менә бу айда мин 12 видео поздравление яздырдым. 12. Аны Новгород, Мәскәү, Нью-Йорк просто удивительно. Ярар, кешеләрнең хыялларын чынга ашырасыз ди. Үзегезнең хыялыгыз логопед булу. Җырчы кешедән логопед булу хыялын әле ишеткәнебез булмагандыр. Логопед та түгел, музыкальный логопед булыр идем. Музыкаль логопед. Ләкин бит монда булырга кирәк лингвист та, тел белгече дә, шул ук вакытта медицина белгече дә. Бу бик катлаулы бит. Бу тормыш зарурлыгы булдымы логопед һөнәрен үзләштерергә теләвегез? Минем улым начар сөйләшә. Ул инде башта әйбәт кенә сөйләшә башлады, соңыннан җыгылды. Мин әйтәм, үземә өйрәнергә кирәк. Мин инде без теге частный дәресләргә йөри башладык, аннан карый башладым, моннан карый башладым. Нигә соң миңа үземә өйрәнмәскә? Чөнки алар менә күбесе именно шул проблема белән сталкиваться иткән чакта, алар үзләре укый башладылар. Но минем обычный логопед кына буласым килми, музыкальный, алар белән җырлыйсы килә. Менә кайчакта әйтәләр, баланы сөйләштерер өчен җырларга кирәк. Җыр бит күңелләрне дәвалый. Әлбәттә. Әлдә бу хыялыгызда уңышлар телик әле. Чынлап та, афәрин, бу әлбәттә көтелмәгән хыял, ләкин шундый яхшы хыял. Рәхмәт, бик зур, рәхмәт. Бюджет күбрәк булган саен, идеяләр дә күбрәк. Бу билгеле. Мөмкинлекләрегезгә туры килмәгән хыялларыгыз күпме? Юктыр дип уйлыйм, чөнки менә беләсезме, кайчакта безнең артистлар, сез белмисез, күпме аранжировкага кирәк, күпме җырга кирәк. Фәлән 100 мең, фәлән үзегез ишетә торгансыздыр әле. Миңа ничектер җиңелрәк бирелә ул. Менә хотя бы монда миңа, чөнки мин музыкасын үзем язам, экономия. Сүзләрен могу үзем язырга, или бүләк итәләр сүзләрен. Шуңа күрә мин теге җыламыйм. Вот авыр дип, нәрсә дип, акчам була, мин берәр җыр яздырам, клип төшерәм. Или минем шундый привычка бар, башка җирдә клип төшерергә. Мәсәлән, без бер көндә уйладым да, $150 Турциядә клип төшердем. Мин әллә син яратам, мәйданда аны тоже менә яраталар. Ишетәсеңме, Волгоградта төшердем. Мин әллә син яратам, беренче вариант, акустический вариант, озеро Баскунчак. Это Астраханская область. Менә шундый экспериментлар яратам. Клип төшергәндә инде сез сәяхәткә чыгып китәсез дип әйтергә була. И анда беләсез, монда видеооператорлар бик арзан. Менә ул клипларны за копейки дип әйтсәм дә. Зато кеше аны күрә, ой, сез нинди матур җыр, нинди матур клип. Мин мәсәлән, кайсы бер сюжетный клипларны карыйм да, мин аларны яратып бетермим. Ул бит инде фәлән меңгә төшергән ул аны. Мин бер үзем гитара белән басып торам. Ой, какая у вас песня красивая дип. Вот на песке вы там что-то писали. Мин инде ул квадрокоптерлар белән төшергән. Потому что кайдыр сөйләштем, кайдыр сезон ябыла, аларга тоже акча кирәк. Ничектер сөйләшергә, уртак тел табарга кирәк кеше белән. Димәк, сез мөмкинлекләрегез булып бетмәсә дә, ләкин ниндидер юллар табып, хыялларыгыз бар чынлыкка ашарасыз. Бернигә дә карамый. Юк. Мин әйтмим, минем акчам юкмы? Юк, конечно, менә акчам булган булса, минем планнарым бар инде. Бу елда инде Алла берсә, минем планнар бар киләчәктә. Аренда платив Алла берсә, преподавание, то есть я преподаю частным образом инде, но онлайн
bir-iki балага игә йөрим. Чтобы менә игә йөрмәскә, үземнең офис кебек ачырга менә шундыйрак әйбер. Шунда ук күлмәкләрне, мәсәлән, арендага бирү, үземнең дә күлмәкләр күп, сатып алырга да, Алла бирсә. Шуңа планнар бик күп. Но менә минем хыялым шундый, гомер буе үземнең иҗатым белән, гомер буе сәнгать белән шөгыльләнү. Барыбер ул сәнгать. Мәсәлән, кайдыр китү минем өчен, мин не рассматриваю совершенно. Үзегез өчен идеаль киләчәкне нинди итеп күрәсез? Ой, минем кайчакта просто күченәсе килә, берәр җылы якка. Сез бит инде иң яхшы җирдә яшисез бу айда. Мин Татарстанны, Казанны бик яратам. Но кайчакта менә, кайчакта бәлки арыганмындыр, теге психологическийдер, физически. Минем кайчакта bir-iki айга җылы якка күченәсе килә. Но это только мысли. Була инде минем тормышым шу, Татарстан белән бәйле. Планнар Татарстан белән бәйле. Әти-әниләребез исән булсын, гаиләм сәламәт булсын. Иң зур хыялым шул. Минем андый ниндер глобальный планнар юктыр дип әйтим. Шул тормышта яшибез, һәр көн минем өчен бәйрәм. Чынлап та, һәр көнебезне дә бәйрәм итеп, шушылай матур очрашуларга сөенеп, гөрләп яшик. Амин, шулай булсын, Ильяс. Инде халык җырларында башкардыгыз, Альбина. Татар җырларында башкардыгыз. Үзегезне башкармадыгыз бит бүген. Рәхим итегез әле. Яраткан җырларымнан берсе Гөлфия Шакирова сүзләре, үземнең кием, мин әле дә сине яратам. Бик шатланып тыңлыйбыз. Мин әле дә бит сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Ходаема рәхмәт әйтеп һәр көн, уянамын иртән йокыдан. Мин көчле дә, очар канатлы да, янәшәм дә син булудан. Мин әле дә бит сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мәхәббәтле булып яшик. Амин. Дәртле булып, кыдрәтле булып яшик. Килгән Альбина, әйдәгез үзегезне бар дөньяга таныткан визит карточкагыз Тутарка җырында башкарып китегезче. Утта янмый, суда батмый, каршылык түзмей алда, назад сүзе юк татарда, борылда, тагын алга, развернулся Ильяс, и алга, тударак, сюдарак, андарак, мандарак, это я вас уверяю, чын татарка буларак. Татарлар һәрчак модада, любой погода да, әфлисон суы табалар, мандарин соғында да. Тударак, сюдарак, андарак, мандарак, это я вас уверяю, чын татарка буларак. Мәйданларга деньгалар, счастьелар, һәм тулы карманнар, это я во все желаю, чын татарка буларак. Менә бу Тутар кешмәсәң. Рәхмәт безгә бүгенге матур ашыктан ашык әңгәмәне бүләк иткәнегез өчен, Альбина. Рәхмәт. Шушындый матур очрашулар әле чынлап та алга таба да насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Гитаралы Альбина Карбашева менә шушындый ашыктан ашык әңгәмә бүләк итте. Тударагы да, сударагы да, тутаргысы да булды. Рәхмәт аңа эстерләрен ачып, безнең белән уртаклашканы өчен. Без хөрмәтле тамашачы, бүгенгә саубуллашабыз. Сау булыгыз.